гимн Краснокамского района. Прекрасна земля и полны поля, золотом хлебов край родной богат. Красоту твою песни воспою, для сынов своих ты чудесный сад. Горы встают, цветет Башкортостан, край любимый, реки поля. Твои леса шумят, как океан, славься краснокамская земля. Зори встают, цветет Башкортостан, край любимый, реки поля. Твои леса шумят, как океан, славься краснокамская земля. Славься краснокамская земля. Слово предоставляется управляющей делами муниципального района Краснокамский район Республики Башкортостан Гариеву Разифу Адгамовичу. Саламатсыз, hürmetli Яңак Танышбаш авылында яшәүче халык. Аның тамырларын онытмаган бүгенге Сабантуй бәйрәменә кайткан кунаклары һәм барда чакырылган кешеләр. Сезне район хакимияте исеменнән, аның хакимият башлыгы Алексей Александрович Горбачев исеменнән, үземнең исемнән, депутатлар корпусы исеменнән бүгенге бәйрәм матур Сабантуй бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Бүгенге бәйрәм әйтеп үтелгәнчә, ул язгы эшләр беткәч, ихаталарда эшләр беткәннән соң халык гомер-гомергә шулай бергә җыелышып, бергә кунак иткәннәр, гомергә бергә шулай җырлап, биеп, үзләренең эшләгән эшләренә куанып, үзләренең нәтиҗәләрен йомгаклап, нашын Сабантуй бәйрәмнәренә чыккан булганнар. Бүген дә сезнең бәйрәмегез шундый булсын, матур итеп җырлап, биеп, алдагы шулай матур итеп үткәрергә язсын. Һәрберегезгә дә яхшы тазалыклар, изгелек, байлык, һәр вакытта да безнең җиребездә тынычлык, күгебез аяз булсын. Әлегә барган аламах, фаҗигале хәлләр беткизрәк такларга киткән безнең солдатларыбыз исән-сау үзебезнең илгә, үзебезнең авылларга исән-сау әйләнеп кайтсыннар, бергәләшеп икенче Сабантуйларны алар белән бергә үткәрергә язсын. Барыгызны да зур бәйрәм белән котлыйм, барыгызга да уңышлар теләйм. Рәхмәт. Шушы Сабантуйга безнең белән ел буе бергә булганнарны бүген әйтеп китәсем килә. Әз генә сабыр итеп тыңларсыз инде ярыймы, кемнәр белән эшлибез икәнбез. Мин шушы благодарственное письмо вам награждается Муртазин Айрат Миркаламович. Выражаем вам слова благодарности и искренней признательности за активную жизненную позицию, за профессионализм, за большой вклад в социально-экономическом развитии села Новая Танышбаш. Айрат Миркаламович килеп җитәлде микән? Шушындый содержание буенча шушындый хатларны тапшырабыз. Безнең староста, авылыбызның старостасы Муллакаев Илгизәр Муллахматович. Агуралиев Магомед Абдуллаевич. Безнең шушы Сабантуйның спонсоры дип атайык инде. Сезнең менә утырган скамейкалар, шушы такталар, тәкә, барысы да аның булышлыгы белән. Рәхмәт аңа. Истәлеккә фото. Шафауддинов Эдуард Римович, тоже спонсор безнең шушы бәйрәмнеке. Ажиганов Валентин Фаилевич, безнең трактористыбыз. Менә бик матур булмаса да, без үзебезнең авылны бик чиста тотмайбыз инде, чүпләйбез, шулай бит безнең үзебезнең свалкалар да бар. Шуны ул безгә гел эттереп тора. Рәхмәт яусын. Нуршаев Рашид Шугаевич, безнең
председатель ветеранов. Өзіміздің сексеуітті. Истәлеккә фото. Опатшы. Растинов Артур Наилевич. Әйдә, Артур. Эшләгән кебек йөгереп киләле. Растинова Роза Тимирхановна. Роза, әйдә бирегә. Алкышларыгыз, алкышлар. Истәлеккә фото. Акбарова Эльфира Абударовна. Эльфира Пау. Инзила Салаватовна. Тізіліп басығыз, кетмегіз. Ямалдинова Земфира Самгатуловна. Қызлар, тезгіне шығабыз. Шарифуллина Зиля Муслимовна. Зиля, әйдә. Гелестинова Раянзия Сәләкетдиновна. Безнең актив кызларыбыз ел буе шулар белән эшләйбез. Давлетова Рима Закировна. Валиева Милюша Шарифовна. Милюша. Закирова Лариса Маснавиевна. Лариса Маснавиевна. Валиева Иниза Ахуновна. Мулакаева Регина Ильгизовна. Хисматуллина Саиря Гумаровна. Саграпов. Хабуддинова Айсулу Римовна. Безнең биюче кызыбыз яшь. Үзебезнең авыл ярчыгы. Безнең егетләребез Исламов Камил Фларисович. Камил, әйдә йөгер. Миникаев Ислам Исмаилович. Ислам кайда син? Ислам юкмы? Әнисе юкмы? Миникаев Ислам, әнисе юкмы? Шарипова Рузиля Максимовна. Шығамында. Рузиля, әйдә тиз генә. Гелметова Асия Гарифовна. Асия Пау. Маснавиева Таскира Гелимхановна. Безнең выставкалар белән бер сабантыйда калмайбыз, Аллага шөкер. Бармы? Ахмадуллина Лейсан бармы, Халимовна? Ахмадуллина Лейсан. Исламова Фауида Шаймурзовна. Гарипова Наиля Максумовна. Наиля, барсызмы? Фауида апа, Лейсан, чыгыгыз сез кайда? Сакина Залифа Фраиловна. Анваров Захир абый. Анваров Захир абый. Султанов Денис Муллахматович. Безнең Денис абый водитель, әнә Захир абый килә. Денис абый, туганнары юк малай. Безнең водитель автобусы, школьный автобусы, бөтен рәхмәт яусын. Зилалов Альберт Гумарович. Альберт абыйның туганнары бармы? Захир абый басыйда койдыңыз.
безнең Киран Вразалия әйдә. Безнең кайда ул? Әйдәгез, кызлар, матур итеп басабыз, карточкага төшәбез. Карточкага төшәйек. Егетләр, алга шүгәрегез әле, пожалуйста. Егетләр, присядьте, пожалуйста, алга. Вы можете тоже присядь, что? Рәхмәт барыгызга да. Бәйрәм белән туганнар. Бәйрәмебез күңелле үтсен. Рәхмәт барыгызга да. Слово для поздравлений предоставляется главному специалисту аппарата Всемирного Курултая Конгресса Башкир, руководителю общественного движения северо-западных Башкир без Башкортлар Бахтиеву Радику Ралифовичу. Пожалуйста. Саламатсыз ауылдашлар, құттықтаймын сіздің барығында шушы матур бәйрәм белән. Бір-ике генә сүз әйтеп китәсе килә шушы Сабантуй турында. Меңәр ел элек безнең ата-бабаларыбыз бүтән телдә сөйләшкәндә дә, бүтән дингә ышанганда да, шушылай җыелышып җыеннар үткәргәннәр. Шушы җыеннарда үткән уеннар аларга бу дөньяның тәртипләрен аңлаткан. Кояш чыгуны, әйбәт яхшылыкны, аламалыкны, тәртипле булуны, кыю булуны, шушыларны шушы җыеннарда үткән уеннар барсында аңлата торган булган. Һәрбер уенның мәгънәсе бар. 68 елга тиктем безнең ата-бабаларыбыз шушы бәйрәмнәрне җыентып үткәргәннәр. Беләсездер инде, 65 еллардан башлап инде Сабантуйга әйләнә һәм җирдә эшләүче, колхозда эшләүче кешеләр бәйрәменә әкренләп әйләнеп китә. Без шушы ата-бабаларыбыз үткәргән бәйрәмнәрне онытмаска тиешбез. Шушының мәгънәләрен аңлап, үзебезнең балаларга, оныкларга күрсәтергә, аңлатырга тиешбез. Шушылай елына бер тапкыр авылдашлар, туганнар бергә җыелышып, бер-беребез белән күрешеп, сөйләшеп, балаларга, туганнарны таныттырып үткәрә торган шушындый олы бәйрәмне саклап калырга тиешбез. Барыгызны да бәйрәм белән котлаймын. Бәйрәмнәрегез матур үтсен. Рәхмәт. Рахмат. Слово для поздравлений предоставляется председателю первичной ветеранской организации сельского поселения Шушнорский сельсовет Нуршаеву Рашиту Шугаевичу. Исәнмесез, хөрмәтле авылдашлар, туганнар, килгән кунаклар. Сезне чын күңелдән, ветераннар исеменнән шушы зур бәйрәм белән котлайбыз. Шушы бәйрәм әйбәт матур үтсен. Сезгә бөтенегезгә дә исәнлек, саулык, тазалык теләймен. Исән сау бөтенегез дә булыгыз. Менә шу Сабантуйда шушы уеннарны җырлагыз, биегез, нинди бар уеннарда катнашыгыз. Матурына итеп бәйрәмне үткәрәйек. Туганнар, иптәшләр, бөтенегезгә рәхмәт, килгәнегезгә, уйнагыз та. Бөтенегезгә тазалык, байлык, бөтен әйбәтлек сезгә. Спасибо. Слово предоставляется депутату сельского поселения Шушнорский сельсовет, члену Всероссийской партии «Единая Россия», старости села Муллакаеву Ильгизару Мулламухаматовичу. Хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар, авылны сагынып кайткан якташлар, сезне башкорт халкы, татар халкы, авыл халкы яраткан, көтеп алган бәйрәмнәрнең берсе Сабантуй белән тәбрик итәм. Сезгә барыгызга сәламәтлек, эшегездә, тормышыгызда зур уңышлар, тынычлык, илләребез дөньяда тыныч булсын. Украинада булган хәрби операция тизрәк югалтусыз, аз югалтусыз
җиңү белән бетергә язсын. Сезне тагы бер тапкыр бәйрәм белән уеннарда кайтмасын. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Тагы бер тапкыр бәйрәм белән. Рәхмәт. Гафу итегез, менә онытканмын, минем спортсменнар бар. Шул спортсменнарны менә уже грамоталар белән, как говорится, награждать будем. Мазмаев Альберт Ахмаевич бармы? Вай, Ахмаев. Юкмы, килмәдеңме? Файзуллина Физалия Агнезидиновна. Файзуллина Физалия апа бармы? Әйдәгез. Юнусова Альфира Сабитовна. Акмаладдинов Рикав Елимзянович. Ситников Финаса Нагреддинович. Ситникова Фагима Фарзатовна. Менә бу безнең Шушнорның сельсоветның спортсменлары. Алар белән кил катнашалар бөтен уеннарда. Кирәк булса шашкида, шахматта, волейболда. Аннары дарт атуда, туп ыргытуда. В общем, нинди уеннар бар. Рәхмәт аларга, алар бөтенсе катнашалар. Рәхмәт. Кай әйткән кешеләр килеп алгыз инде грамоталарыгызны. Мы искренне поздравляем награжденных с заслуженными наградами. Второй трек. Награда ушел. Второй трек. Пролог, да, награда. Сабан туйлар җитте, сихри моңнар, мәйданнарга тарта күңелне, моңлы, җырлы халкым бу бәйрәмне авыр елларда да үткәрде. Туган яклар, газиз һәр кемгә дә, авылдашлар кайта читләрдән, сагындырып килгән бу көннәрне кем бар икән зарыгып көтмәгән. Zamanında millet bakşasına kimler gine pişirak atmagan. Tik şulayda benim gazi şirim asıl gözün eli saklagan. Kırlarımda işler tıngan ora, көңіл тыныш, табын түгерек. Milli ruhımızı bir яңартып, бәйрәм итегәле бергәләп. Kileler! Сабантуйга телевизиялар бит каршы, күрмәсәң менә.
Сабан туе, кызына туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Шаулар килә киң болыннар, кырлар һәм су буйлары, шул котлы булсын авылдашлар, ямьле сабан туйлары. Котлы булсын авылдашлар, ямьле сабан туйлары. Бәйрәм итик шатланышын, туганнар бергә, шул безнең бергә булуыбыз килсен бөтен гомергә. Безнең бергә булуыбыз килсен бөтен гомергә. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Уйнап биеп, җырлап көлеп, бәйрәм итик көн буе. Саумысыз хөрмәтле авылдашлар, кадерле мөхтәрәм кунаклар. Бүген безнең авылыбызда зур бәйрәм, шаулы һәм дәртле Сабан туйның хөрмәтле кунаклары, ерак җирләрдән килгән кадерле туганнарыбыз, авылдашларыбыз, авылыбызның хөрмәтле өлкәннәре. 2023 ел бәйрәм, Сабан туй бәйрәмен әзерләгән комиссия исеменнән сезгә зур рәхмәтләремне тапшырам. Котлы булсын Сабан туй. Бәйрәмебезгә рәхим итегез. Пусть праздник Сабантуй будет символом нашего единства, веры в лучшее, принесет каждому счастье и благополучие. Сегодня каждый из нас с гордостью может сказать: «Я живу в единой России, в родном Башкортостане». Сегодня наш Краснокамский район один из наиболее экономически стабильных, динамично развивающихся во всех сферах деятельности районов Республики Башкортостан. Главным богатством являются люди, населяющие наш район, которые живут в дружбе и полном согласии. Иң шәп мәлләр җитте, Сабан туйлар, гөрләп тора авылыбыз. Җиребезне бизәп шатлык өсти, гөлгә күмә хезмәт туйлары. Якын туганнар килгән кунаклар, Сабан туй капкалары барчагызга да ачык. Олы бәйрәмебезгә рәхим итегез. Көрәш, ярышларга кирегез, уеннар, җырлардан да өлешсез калмагыз. Бүген бәйрәм, бүген туй. Рәхим итегез барыгыз да. Перед нашей могучей Россией стоят прорывные исторические задачи. В их решении значим вклад каждого. Мы выражаем благодарность и гордо произносим: мы за сильный Башкортостан, за единую Россию. Мы видим поступательное движение России и нашей республики. Мы строим будущее Краснокамского района в нашем единстве. Вместе, сообща, мы обязательно изменим жизнь к лучшему, потому что Родина – это мы. Любовь к родной земле определяет нашу добрую преданию к развитию, к достижению самых смелых планов. Наш труд во имя своей семьи, своих близких, детей, их будущего, а значит, ради нашей великой России. Башкортостан Сабан туйлар иле халкын шиккән сөлгән кулларда, көрәшләрдә җиңеп дан алсын, гөлләр үссен барыр юлыңа. Башкортостан нинди матур исем, йөрәкләргә язып ятларга. Тик уяу бул халкым, илкәеңне күз карашы кебек сакларга. Россия – это великая земля, которая дает нам силу, стойкость, выносливость. Россия – это великие люди, гении, которые родились, выросли и творили в нашей стране.
Россия – это великая история. История народа, самоотдачи, преданности, идейности, которой может позавидовать любая другая нация. Россия – это интересные обычаи, которые отличают нас от других. Бу көннәрдә Башкортстан Республикасы легендар героебыз Салават Юлаевның 2069 еллыгын билгеләй. Аның исеме туган халкыбызга тугрылык, өлгелек буларак киләчәк буыннарның рәхмәтле хәтерендә мәңге калачак. Бүген дә Салаватның варислары дөем йортыбыз Бөек Рәсәйнең чәчкә атуына лаеклы өлеш кертә. Хәзер инде сезне сәламләп җырлый авылдашыбыз Гөлчәчәк Юсупова. Каршы алыгыз алкышлар белән. Hürmetli avuldaşlar, sizni şuşu matur Saban toylары белән чын күңелдән котлыймын. Күкләребез аяз, илләребез тыныч булсын. Тормыш җилләре мәңге бетмәс кебек мәшәкате алмашмасын иде күзләр җилдә кадерлеләрнең кадерен күрергә тормыш җилләре исә як-якка төркән ашык җилкәннәргә исемнәр әйдә исемнәр җилләр bir dibretip bir ayaktan yığıp yürek bizgil yanına gelip gibe jiller yalkanan düşeytegine tırmır jillere ise yak-yakka tırtar aşık jilkenlerge isimler eyde isimler jiller eyde Зур рәхмәт. Җырлары һәм гармуннары белән сабан туйлар килде әйләнеп, ап-ак һәйкәл буя калкып чыккан мәйдан тулы сөлге бәйрәме. Тамаша кыл, күңел аш син бүген, биеп җибәр, әйдә булмаса. Болынлыкны яшел пыстау итеп, табын кора туган тумача.
Туган якның шишмәләре тәмле, җилләренә хәтле һәй тыгыз. Кардәшләрем кунак булып, бүген Сабан туйга сез дә кайттыгыз. Шәрен ачык күңел бакчалары, хөсетелек юктыр яман уй. Жанны, рухны, йөрәк тибешләрен бергә тоташтыра Сабан туй. Бу бит безнең ватан дия, шатланыйк без, уйныйк, көлешик. Якташларым, Сабан туйда сыман, яшәүдә дә мәңге берләшик. Каршы алыгыз татар кызлары бии Айсылу Хабуддинова. Алкышларыгызны жәлләмибез, алдашлар.
Рәхмәт. Хөрмәтле авылдашлар, менә шушы сабан туйны оештыруда булышкан игънәчеләрнең исемнәрен әйтми китми булмас. Безнең авылыбыз егетләре Левина, Марьяна һәм Маликов Әнәс гаиләсе Лев Маркет магазины алар безгә 5000 ярдәм иттеләр. Шафагутдинов Эдуард, ООО Крестьянский двор хуҗасы 5000, Исламов Флорис һәм Лилия 2000, Арсланов Данил Данис улы, Данис, гафу итегез, Арсланов Данис 3000 ярдәм итте һәм әйберләтә безнең Гилметов Венер һәм Разиддинов Әлфит ярдәм итте һәм инде Шушнур авыл биләмәсе акчалап ярдәм итте. Эшегез уң, киләчәгез якты булсын. Ходай Тәгалә сезгә бетмәс төкәнмәс көч-куәт биреп торсын, хөрмәтле игънәчеләребез. Безнең спонсорларыбызны, барыгызны да авылдашларны, кунакларны зур бәйрәм белән чын күңелдән игътибар итәм һәм күңелле һәм матур ял итүегезне теләп калабыз. Аларга киләчәк туар таңнарда тик шатлык, куанычлар, тигез итеп гомер юлларын үтүләрен телибез. Күгегез һәрчак аяз, тормышыгыз тыныч, гомерегез озын булсын. Бәйрәм белән сезне. Оештыру комиссиясы сезне барыгызны да шушы истәлекле көн Сабан туй 2023 белән кайнар котлый. Бәйрәм күтәренке кәеф белән үтсен. Барлык уеннарда да актив катнашыгыз. Уйнагыз, көлегез, җырлагыз, бейгез һәм күңелле итеп ял итегез. Уен төрләре белән таныштырып үтәбез. Көрәш, зурлар көрәше, яшь малайлар көрәше, гер күтәрү, аркан тартышу, капчык сугышы, шүлмәк вату, катыктан акча алу, киянтә чиләк белән йөгерү, капчык киеп йөгерү, йомырка кабып йөгерү, әйбер кисү, аяк бәйләп йөгерү, аяк терәп тартышу, утын кисү һәм җыр бию. Хөрмәтле авылдашлар, Сабан туйыбыз кунаклары, авылыбыз елдан-ел үсә, матурлана бара. Актаныш башлар шулай киләчәккә өмет белән яши. Киләчәк ул балалар. Авылыбызда 2 Сабан туй арасында дөньяга килгән сабыебызны сәхнәгә чакырабыз. Әйдәгез әле сылу кызчыгыбызны зур аккышлар белән каршы алыйк. Шаймурзина Гүзәл Вилдан кызы. Вилдан һәм Лилия Шаймурзиннар гаиләсендә туган нәни кызчыгыбыз Гүзәл Шаймурзинаны сәхнәбезгә чакырабыз. Сине бәләкәч бүләк көтә. Алкышларыгыз, авылдашлар. Кая безнең бәләкәчебез? Чакырдык бит инде, килмәделәр. Әнә килә бәләкәчебез. Хөрмәтле авылдашлар, алкышларыгызны жәлләмәгез шундый безнең нәни кызыбызга. Истәлеккә фотога төшерегез әле, пожалуйста, шундый бәләкәй кызчыгыбызны. Энҗе бертегедәй кызыгыз туу белән котлыйбыз. Җан җимешегез шәфкатьле, тауфиклы, сау сәламәт һәм озын гомерле булып үссен. Безнең тарихында онытырга кирәкми. Иң өлкән яшьтәге авылдашларыбызны да әйтеп битәсем килә. Алар безнең бүгенге көндә Сөләйманов Рәсүл Гомәр улы 91 яшен билгеләде. Гомәр абыйның балалары бармы? Бүләкне алып кайтып тапшырыгыз, пожалуйста. Сөләйманов Рәсүл Гомәр улының бүләген алырга чыгыгыз әле. Балалармы, күршеләр булса да ярый. Менә. Раиф абый чыга. Раиф абый, авылдашлар исеменнән зур рәхмәтләрегезне Рәсүл абыйга җиткереп бүләкне тапшырыгыз. 100 яшын үткәргән насип булсын, Алла бирсә. Рәхмәт, Ишамулла. Рәхмәт. Һәм инде безнең Исламова Әсхәрия Галим кызы хатын-кызлар арасыннан ул да 90 яшын ваклап 91-гә таба бара. Һәм инде Әсхәрия апаның балалары.
Әсхәри апага инде без килен бүләге тапшырабыз. Килен бүләге безнең Салимова Аделина була инде. Рита һәм Фердинанд абыйның улы өйләнде безнең авыл кызы Гарифуллина Аделинага. Һәм инде менә килен бүләге безнең Әсхәри апага китте. Рәхмәт, гомер бәйрәмнәрен билгеләп узган авылдашларны да сәхнә түренә чакырабыз. Рим һәм Саҗида апа Аюповлар 45 ел бергә гомер иткәннәр. Саҗида апа, Рим абый сез кайда? Авылдашлар, алкышларны жәлләмибез. Бейби матур итеп чыгыгыз әле. Тормыш көткәндә ничек? Бәйрәмдә дә шулай. Рим һәм Саҗида Аюповлар. Истәлеккә фото төшерелә. Истәлеккә фото. Зур итеп рәхмәт барыгызны да бәйрәмнәр белән, тазалык, шатлык белән бергә матур итеп яшәргә язсын. Рәхмәт оештыручыларга бик матур. Рәхмәт, амин, шулай булсын. Һәм инде янәдән Альберт абый һәм Лиза апа Зилаловларны чакырабыз. Аларның инде алтын туйлары булып узган. Алар безгә сөйләмәгәннәр. Әмма ләкин без ишетеп калдык һәм инде Альберт абыйны без бүген сәхнә турына чакырмый булдыра алмыйбыз. Ул безнең елда Сабантуйга сөлге җыю йоласында актив катнаша, безне авыл буйлап йөртә, Сабантуйны оештырышуда да зур ярдәм күрсәтә. Альберт абый һәм Лиза апа, сезне сәхнәгә чакырабыз. Юклармыни? Якыннары, туганнары бүләкне чыгып алыгыз, пожалуйста. Так, һәм инде безнең тагы да бер гаиләбез Индус Магафурович һәм Филүзә Зигановна Бахтиевлар. Аларның да гомер бәйрәмнәре бергә торуларына үткән. Менә. Зилалов Альберт абый һәм Лиза апаның бүләген без племянницага тапшырабыз. Бер-ике сүз әйтеп китәсезме? Микрофондан куркамыз. Зур итеп рәхмәт. Үзегезгә дә рәхмәт һәм Индус Магафурович белән Филүзә Зигановнаны чакырабыз. Индус абый юкмыни? Индус абый. Балалары майданда булса, бүләкне чыгып алыгыз, пожалуйста. Юк, итмәгәйдә. Халык күп, без канәгать җиткерәм, картлар уен. Әнә Индус Магафурович килә, алкышларыгыз белән каршылайык, авылдашлар. Сабый монда, сәхнәгә. Кызлар уртасына басыгыз әле, Индус Магафурович. Бары Филүзә апаны әйтмәгән, сез кызлар белән төшегез, ичмасам. Avuldaşlar, kelgen konaklar, dostlar, babaylar, abiler, yaşlar, barıgızны da şuşu zor beyrem, Oktanışbaş beyremi Sabantoy bilen kutlayman, toza bulan, motor bulan, her vakitte ve Sabantoy'unu unutmay, yaşagız da yaşagız, toza bulan. Buna ayını kutarım bugün, ayını kutarım. Kirpe. Kirpe. Аю хәтле керпе, рәхмәт, рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Нурия апа бер-ике сүз әйтеп китәм ди авылдашларга. Кадерле авылдашларым, барыгызны да бәйрәм белән,
Bu zul bayram bizni sizning bilan bizning bilan uchrashtirgan. Rahmat, barabızga qilganingız uchun meni sog'ingan meni kilaga o'tibdi. Rahmat Nuriya apa. Rahmat Nuriya apa. Халык күп, без канәгать. Җиткерәм картлар уен, башлыйбыз сабан туен. Хөрмәтле якташлар, бәйрәмебез барышында сез үзегезнең туганнарыгызны, якыннарыгызны бәйрәмнәре, юбилейлары белән музыкаль сәлам аша котлый аласыз. Моның өчен сез сәхнә янына килеп алдан язылыгыз. Хәзер инде сабан туйыбызны башлап мәйданга яшь көрәшчеләребезне чакырабыз. Рәхим итегез. Әйдәгез әле безнең көрәштә катнашырга теләүче яшь көрәшчеләребез көрәшкән арада өлкән ир-атлар әзерләнә тора. Һәм инде безнең балалар сабан туйны башлап җибәргән, әнә нинди чират төзелгәннәр. Бер кисе уены балалар өчен башлый торайык. Уенны оештыра Зинфира Ямалдинова һәм Рима Давлетова. Көрәштә катнашырга теләүчеләр Рима абый янына мәйданга рәхим итегез. Рима абый Закирьянов һәм Рима абый Мирсаитов оештыра икән уенны. Хәзер бәйрәм белән сезне сәламли Илфира Акбарова. Каршы алыгыз. Başında kış sayradı bekleteme yoradı. Yattıları beyekte bulsaya benim ağlanlarımı unutma tuğan oğlan yavda kalan oğlanım. Başında kış sayradı bekleteme yoradı. Balalar көрәшендә катнашырга теләүчеләр әйдәгез мәйданга. Балалар көрәштә катнашырга теләүчеләр әйдәгез минем канга килегез әле. Кыш сайрады bekleteme yoradı. Балалар көрәштә катнашырга теләүчеләр мәйдан уртасына чыгыгыз әле. Кемнәр катнашырга тели? Балалар катнашмаса, өлкәннәр көрәшен башлыйбыз. Балалар, көрәштә катнашырга теләүчеләр бармы? Балалар җыелганчы, әйдәгез әле, өлкән ир-атлар көрәшкә чыгыгыз. Ир-атлар көрәштә катнашырга теләүчеләр минем янга килегез әле. Рима абый. Балалар алдан җыелса, балалар, өлкәннәр алдан җыелса, өлкәннәрне уздыра торабыз. Әйдәгез, актив катнашыгыз. Юкмыни, Актанышташта көрәштә катнашырга кешеләр. Кая килегез, килегез. Көрәштә катнашырга теләүчеләр, ко мне подойдите, пожалуйста. Менә берәү. Ата ике Рима абыйны көрәштерәбез дә тәкән алып кайтып китәбез. Әйдәгез, әйдәгез, актив. Яшь көрәшчеләр әзерләнә торсын. Әле яшь көрәшчеләр җыелганчы инде безнең ир-егетләр дә әзерләнә тора.
Әйдәгез, безнең музыкаль бәйрәмнәребез дәвам итә тора. Әйдәгез инде тәкән алып кайтып китәбез бит. Көрәштә катнашырга теләүчеләр, һәм инде безнең музыкаль бүләгебезне кабул итегез. Гөлназ Сарварова бии сезнең өчен. Кем? Гафу итегез, җырлаймын тегез, әйдәгез. Tarihli halkımdan amandan üstün kalan Atam babam yuvaların yurtlarını yaratan Olsa devam eder ruhla yaşlar barında Olmadı sanırken Гүлназ Сарварова. Каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Зилә Шарифуллина.
Шарифуллина. Бәйрәм дәвам итә. Уктан атышырга теләүчеләргә мастер-класс оештыра Радик Ралифулы Бахтиев. Укта атышырга теләүчеләр Радик янына рәхим итегез. Һәм инде батырлар көрәшә торсын. Мәйданга кашыкка йомырка салып йөгерү уенына чакырабыз. Ягез әле барыгыз да кашыкларны алыйк. Мәйданга чыгып апалар йөгерешеп тә карыйк. Авызга кашык кабып йөгереп булыр микән? Йомырканы төшермичә кем килеп җитәр икән? Балалар тамаммыни? Балалар көрәше башландымы безнең бара? Һәм инде безнең мәйданга кашыкка йомырка салып йөгергә теләүче өлкәннәр. Балалар сабантуебызның иртәгә мәдәният йорты янында. Бүген балаларны кертмәгез, авылдашларга куйтыгыз, ачуланмагыз. Но балалар бәйрәме иртәгә, ә бүген безнең өлкәннәр катнаша. Уктан атырга теләүчеләр Бахтиев Радик янына килә һәм кашыкта йомырка салып йөрергә теләүчеләр безнең янга килеп тезелегез монда. Хәзер инде безнең ярышларга сез әзерләнгәнче инде сезне котлап йырлый Биктимер абыйның внучкасы Хафизова Карина, каршы алыгыз. Стать на пути твоем, значит увидеть и умереть. Но просто смотреть стоит дороже, чем знать, что ты хочешь уйти. Я одинокий айсберг, принадлежащий тебе. Рядом с тобой, я начинаю дышать. Холодное море тебе с каждой волной. Кашыкка йомырка салып йөгерү уенына рәхим итегез. Я одинокий айсберг, принадлежащий тебе. Не уплывай или плыви, но знаешь что? Там за горизонтом остался вечно дрейфующий лед, и он тебя ждет. Где-то в немой темноте есть одинокий айсберг, принадлежащий тебе. Рядом с тобой, я начинаю бежать, и мое холодное море теплее с каждой волной. О, знала бы ты, как мне грустно, что я смогу предложить. Я одинокий айсберг, ты вся моя жизнь. Для тебя я могу растаять тучью серебристой, кстати, в тот же миг закипеть, испариться для тебя, превратиться в полночь, звезды отражая, всю тебя наполнить. Кашыкка йомырка салып йөгерү уенына рәхим итегез. Әйдәгез, авылдашлар. Тучью серебристой, кстати, в тот же миг закипеть, испариться для тебя, превратиться в полночь, звезды отражая, всю тебя наполнить, только для тебя. Рядом с тобой, я начинаю дышать, и мое холодное море теплеет с каждой волной. О, знала бы ты, как мне грустно, что я смогу предложить. Я одинокий айсберг, ты вся моя жизнь. Я одинокий айсберг, ты
Хафизова Карина. Qo'shiqqa yumurqa solib yugurib o'yini bor. Aydagiz opalar sinatmag'iz ham endi uqda o'tirgan dilovchilarni Baxtiyev Radik Ralifov yonina chaqiramiz. U master klass uzdira ham endi bizning jinguvchilarimiz kirish bo'yicha natijalar yasaymiz. Balalar kurashi. Balalar kurashida birinchi o'rinni Shakirjonov oldi. Shakirjonov Limar kim onog'i? Qani ikkinchi o'rinni bizning kim? Yelmetov Ravil ikkinchi o'rinni oldi. Mana bularni topshiramiz. Ham endi bizning 3-chi o'rinda kim? Тоже Yelmetov Artur. 3-chi o'rin Yelmetov Artur. Olqishlar. Ikkinchi o'rinda Yelmetov Ravil, 3-chi o'rinda Shakirjonov Limar. Rahmat yigitlar, foto na pamять. Tushirdingizmi? Nima bu bosingizlar? Mana bizning yigitimiz fotoga tushdi. Ham endi bolalar kurashi tamomlandi. Ulkanlar kurashga hozirlanamiz ham. Ikerimov yonina kelamiz, maydonning o'rtasidan chiqamiz. Qo'shiqqa yumurqa solib yugurib o'yini borami hali? Tamomlanmadimi? Meni ayting. Qarshi olamiz sizni bayram bilan qutlay Dinara Arslangareva. Maydonga biyi o'tiramiz. Ularında tanıyan garımın eydele bir tartali. Ularında tanıyan garımın eydele bir tartali. Uyuna bu seken jırlap gitken hilerini sayıratalı. Uyuna bu seken jırlap gitken hilerini sayıratalı. Şükür arşalarını uyuna şahıdanı sarmanlarını. Şükür arşalarını uyuna şahıdanı sarmanlarını. Uyuna bizge valigilige paytalmı kalganlarını. Uyuna bizge valigilige paytalmı kalganlarını.
Şuşu giler alıp koyda tuğan sükerlerge Şuşu giler alıp koyda tuğan sükerlerge Uğramı gileri hamana kulak taşın lapıtıra Uğramı gileri hamana kulak taşın lapıtıra Tuğanı yakılara koyduğum yarım onlardan lapıtıra Tuğanı yakılara koyduğum yarım onlardan lapıtıra Tuğanı yakılara koyduğum yarım onlardan lapıtıra Yarım onlardan lapıtıra Динара Арслангареева. Ренат Сабантуй. Сәлем. Үлгердіңіз? Ее целиком скопировали. Первая минус, вторая, третья плюс, четвертая минус. Biz tileydi sizge şiksiz bәхет. Күтәренке булсын күңелегез. Озын гомер, сәламәтлек белән, шатлык белән үтсен гомерегез. Сезне янәдән сәхнәбез түрендә чакырабыз Айсылу Хабутдинованы. Өлкән яшьтәгеләр әйдәгез әле майдан уртасына. Көрәштә катнашырга теләүчеләр. Өлкәннәр көрәшендә катнашырга теләүчеләрне Рим абый янына чакырабыз. Өлкән яшьтәге ир-егетләребез сез кая? Өлкән яшьтәге ир-егетләр әйдәгез майдан сезне көтә. Тәкәл алып кайтып китәйек менә. Әйдәгез. Көрәшкә катнашырга теләүчеләр майдан уртасына безнең янга чыгыгыз әле. Әйдәгез әле. Көрәштә катнашырга теләүчеләр. Рим абый, Закирия ханым, Рим абыйның саһибы сезне көтә. Менә язылган егетләр Юсупов, Галиев, Зарипов.
Рахмат. Өлкәннәр көрәше безнең. Өлкәннәр көрәше юкмы ни? Аманда мәйданда балалар гына уктаныш башта ир-егетләр кая булып беткән? Өлкән яшьтәге ир-егетләр тәкә сезне көтә. Һәм инде безнең уеннар дәвам итә. Бактиев Радик янында уктанатырга теләүчеләр һәм инде безнең янга килегез, кемнәр гер күтәрергә теләйләр? Ир-егетләр, хатын-кызлар, гер күтәрергә теләүчеләр. Балалар, гафу итегез, сезнең бәйрәм иртәгә сәгать 11-дә мәдәният йорты янында, игровой площадкада, уен майданчыгында. Гер күтәрергә теләүчеләр бармы? Әйдәгез, рәхим итегез. Әйдәгез, актив катнашыгыз. Hürmetli oldaşlar, karşı alığız bugünkü beyramga, buna bizning beyramimizning qonog'i Rinat Salihyanov da kelgan. Aydagiz kuchli olqishlar bilan qarshi olgan o'zi. İysenmisiz? Keyifleriniz nişik? Jırlap biyip... Хорошо. Jırlap biyip ko'ngillarni oshayıq. Matur itirib saban to'yimizni o'tkazaylik. Sizlerin bilasizdir deb, shunga ko'ra siz de qo'shilib jırlarsiz deb umidlanim. Bizning umr zo'r baxt ol, qadrlarim biligiz. Chin ko'ngildan tilaklarni bizdan qabul etigiz. Bizning umr zo'r baxt ol, qadrlarim biligiz. Chin ko'ngildan tilaklarni bizdan qabul etigiz. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Salkınlarga tik solmasın üstürgen gölleriniz. Dağlarınday ayaz bulsun kilese günleriniz. Salkınlarga tik solmasın üstürgen gölleriniz. Dağlarınday ayaz bulsun kilese günleriniz. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Nurlu, durmuş matur, yattı bulsam ko'ngillar. Jarlarımızda, birmizde, tutqun tuttan ömürler. Durmuş nurlu, durmuş matur, yattı bulsam ko'ngillar. Jarlarımızda, birmizde, tutqun bulsam ömürler. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Бәхетте, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр yıllarımız тазалықта, байлықта. Қазір сіз
Байлықта, байлықта, мәңгілікте, шаттықта, исәнлікте, саулықта. Өтсін ғұмыр жылдарымыз тазалықта, байлықта. Өтсін ғұмыр жылдарымыз тазалықта, байлықта. Шулай болсын, бәйрәм белән. Зур рәхмәт, Ринат Зөлихянов. Безнең көрәш бара. Гел күтәргә теләүчеләр булдымы? Әйдәгез, гел күтәргә теләүчеләр килегез әле безгә языла торыгыз. Һәм инде безнең тагы биюбез дәвам итә. Бию Гөлназ Сарварова. Yarış kıza. Гүлназ Сарварова. Һәм безнең балалары уены икенче этапта көрәштә катнаштылар. 3нче урын Юсупов Азамат. Азамат куябызның кулларыгызны күтәреп чыгыз авылдашлар, күрсеннәр батырларны. Көчле алкышлар. Һәм инде икенче урында Зарипов Илназ. Зарипов Илназ кулын өстәрәк күтәрә авылдашлар, күрсен. Һәм инде Галиев Руслан. Birinci урын. Һәм шулай да тәкә өлкән ир-егетләрне көтә. Майдан ортасына өлкән шигырьләр тәкә кирәк булса, алар чыкмасага үзем чыгам тәкәне алып кайтып китәм. Шулай бит? Түгел. Рәхмәт, Яра. Әйдәгез фото на память.
selamli Gülşeşek Yusupova qarşılığız. Әйдәгез инде ир-егетләр, тәкә бит сезне көтә. Alkışlar белән Гөлшәшәк Йосыпова каршы алабыз. Алкышларны жәлләмибез. Әйдәгез биргә чыгыгыз. Төрле шаклар булды безне, онытмадым, ләкин түздем, күрештек бит барыбер. Ярадам дидем сен иркән, бу сүзнең бик матур икән, әйтсәң иде тагын бер. Яратам, яратам, син үзең дә беләсең. Вә менә күзләремнән күрәсең. Яратам, яратам, син үзең дә беләсең. Әйтмәсәм дә сөюәм әнә. Әйдәгез биргә улдашлар, бәйрәм бит. Күңел ачайык. Ял итеп кайтайык, әйдәгез. Потом зарядишь сначала Башкортостан гүлі. Şu aldı oyları suyumu, bugün üşütüp suyamın. Yarattam büyülere. Yarattam, yarattam, sin özünden belesen. Eğitmesen de suyumu bana, gözlerinden göresin. Yarattam, yarattam, sin özünden belesen. Eğitmesen de suyumu bana, gözlerinden göresin. Kızlar diyişlerle bulak. Sani izgillerle kütken edim bu günlerle, dik sandım özünle. İndi ayrılmayacağım, dik birge etsin dağın şu kadirli sözünle. Yarattam, yarattam, sin özünle belesen. Eğitmesen de suyumu bana, gözlerinden göresin. Yarattam, yarattam, sin özünle belesen. Әйдәгез инде яңгыр килеп яуган бейик булса да калайык. Әйдәгез биргә. Yarattam, yarattam, sin özünde belesen. Eğitmesem de suyumu bana, gözlerimden göresin. Yarattam, yarattam, sin özünde belesen. Eğitmesem de suyumu bana, gözlerimden göresin. Eğitmesem de suyumu bana, gözlerimden göresin. Gülşeşek Yusupova alkışlarınızı jöllemibez. Ашыкка йомырка салып йөгерүдә зирәклек күрсәттегез, ә менә киемдә чиләк белән йөгерүдә кем җитез булыр икән? Әйдәгез әле уенга рәхим итегез. Әйдәгез әле яшь кызлар, уңган киленнәр, апалар, егетләр, абыйлар, җизниләр. Барыгызны да киемтәләрегезне иңнәрегезгә салып, стартка чыгуыгызны көтәбез. Рәхим итегез уенга, әйдәгез активрак булыйк. Каршы алыгыз сезне бәйрәм белән котлый Лилия һәм Алмаз Закирьяновлар.
Alkışlarınız bize bizim ağıl yigiti. Aferin. Hadi şimdi bizning Sabantoy devam etti. Bizning xotin qizlarimiz, ungan kelinlarimiz, opalarimiz startga basa. Hozir men start deyu bilan alar yugurib ketalar. Shu maydonni o'rab. Biroz meni qirg'akka men birishi kelib meni o'zib ketdi. Başladık. Haydanız. Marş. Haydanız. Kuruklu kıskatmayız. Halık kırımlanık barabız. Halık kırımlanık. Yakındırak. Zenger gülmekle opaydırak. Gidrin giden mi? No. Haydanız. Paşyasına geldik. İstirip geldiniz. Kızlar. Это была репетиция. Да. Haydanız. Tamam bir gene. Kızgan geliş. Mene to'xtatib oshiqmaydir. Xitrik etmaymiz, nasovis xoliqqa tiralib, azrak suv bilan ishlanib bo'lsa-da qochsinlar o'tirgan yo'q, yararmi? Xoliqqa suvimizni ko'p kesib kelib, menikim uzoq qirdan o'q. Shundan shu qo'yman. To'xtag'iz 1 2 3 degash. 1 2 3 yetti. Qirdan o'q kestirmaymiz. Bir ortlig'i. Haydangiz. Shilaklarda suv qolsin. Haydangiz xoliqqa tiralib boramiz. Bu opaga berem, siz ikinci o'rin. Mana durust keldi, u kestirmay, nasovis. Isim familiyangiz? Guzel Sarvarova. Mana u bizning birinchi o'rin, bo'lakni olamiz. Ikkinchi o'rin siz? Shayxli Mamva Ruzila. Shayxli Mamva Ruzila, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin bizni? Nuraniya dedi qoti etibgina. Nuraniya sahnaga. Xotin opamiz, istalikka fotoga tushiribsizlar, пожалуйста, bizni shunday o'ngan xotin qizlarimiz bilan.
Buları da koytkan konaklar, tanışmışlar, eydeniz yıkıla oturmayız, birleşmeyiz. Hazır indi. Rahmat. Çilek bilen yigirge ir yigitlerini şakırabız. Ir yigitler Danisabı yazılgan eyde. Eydegiz, ir yigitler. Ir yigitler. Ir yigitler hazırlanıp turgan şey. Eydegiz. Henzine salatımla konsert manırlara birlikte turumuz. Ir yigitlerini min jiye turam. Birau bulda eydegiz. Orşalığız yeniden sahne üstünde Rinat Salihyanov. Eydegiz bir turabız. Yigitler hazırlangan şakaramızı mattur jürüleyiz. Yarmurgada biyemiz, Kuraygada biyemiz. Biz negale küberekler kebek şağımız dimiz. Biz negale küberekler kebek şağımız dimiz. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Abidel'in buylarında akşarlakları tavışı. Kalçer bulup işetele yüreklerine bağışı. Kalçer bulup işetele yüreklerine bağışı. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Bizden baylar karandan iken özgeni gitarlar. Biz diyemiken diyesen biz yaralar iken jarlar. Biz diyemiken diyesen biz yaralar iken jarlar. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Türkiye'nin buylarında akşarlakları tavışı. Şarşer bulup işetele yüreklerden bağışı. Şarşer bulup işetele yüreklerden bağışı. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Yigitler hazır mı? Çilek yerdeler. 1, 2, 3. Bittik. Çileklerde sular kalsın. Neden benim yakın. Ağımda bir imanda bir palaya gete. Ay kayaşla eğlenirken şapşakacak gitmemiz. Var mulgala biyemezle Kuraygala biyemez. Biz negale küberekler kebek şahımız dimiz. Biz negale küberekler kebek şahımız dimiz. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Biyemiz, yaratan biyemiz, yaptığınca urlebizken başarımızdan gelemiz. Hazır bulunuz, siz gına çaptığınız, yeme. Hazır. Rahmat. Kelasi jir Shaishara degan jir. O'zlarim sizning uchun taqdim etasim keladi. Samavar qaynagan Şey işe bir kilin bilen qaynana Şık itip şın ayaklar sirleşe Analık kızlık ugerşin gürleşe Şey eşeler kara karşı utarıp Bir artışın ayaklı tutarıp Alışık şek babıp kını Şeyge koymak salıp kını Öf iti bırıp
Kara karşı utarıp Berber artlaşın ayakta tutarıp Ballı çek çek kabak kına Şeyge koymak salıp kına Öfide berip Öfide berip Буйлап сәфәрдә күп йөрдем мин, шундый бәхетле өйләр күп күрдем мин. Кунак булып утырдым төр башында, электрлы ак самавыр каршында. Шәйләр эчтем, бер артлашын аякта тутырып, болын чөкчәк табып кына, шәйгә каймак салып кына, итеп береп, шәй эчәләр, кала каршы утырып, бер ayakta tutarım Ballı çiçek babak kana Şeyge koymak salıp kana Öfide berip Ballı çiçek babak kana Şeyge koymak salıp kana Öfide berip Ринат Салихянов. Hozir natija yozamiz. Kiyimda bilan yuguruvda otlarimiz qatnashdi. Aydagiz ali sahnamiz turuna. Natijalar yozamiz. Shilak kiyimdalar bilan yugurdilar aligina. Aydagiz sahnamiz turuna. Sahnaga aydagiz. Mana bizning eng jiz yigitlarimiz. Demak, birinchi o'rinni oldi Murtazin Danisabay, kuchli olqishlarimiz. Ikkinchi o'rinda Mazmayev Rinat. Ham uchinchi o'rinda Hashimov Filg'at og'ay. Kuchli olqishlarimiz oldoshlar. Eng jiz yigitlarimiz. Istaliklar fotoga tushamiz yigitlar. Ana tag'inda yolmayib qaranglar. Zo'r rahmat. Hozir o'yinlar davom etadi. Qotiqdan oqsha olish uchun maydonga 2 kishi chaqiramiz. Qotiqdan oqsha oluv 2 martaba uzashaq. Повторно ishlayolmaymiz. 2 kishi qotiqdan oqsha olirga mana bunda kelingizlar. Qizlar, olib kelingizlar. Qotiqdan. Aydangiz. Kimlar qatnashirga tilaydi? Qotiqdan oqsha oluv o'yini. Aydangiz, eng qiziq o'yin bu yoqqa 2 kishi qatnasha ola. Shuning uchun aydangiz, yolindirib turmaymiz. Yangadan chiqasiz kelsa-da, уже biz kirita olmaymiz. Chunki koronavirus hali bitmagan. Shuning sababli bir martabagina olasiz. Shunga bu yil o'yinning tartibini buzib, 2 soatga qotiqqa oqsha soldik. Aydagiz, uni ko'pikma. Aydagiz, yolindirmag'iz. Qishqirib aytmayman. Aydagiz hali. Qotiqdan oqsha olirga tirashlar. Hali sizga yo'lni kirlab pishdim. Aydagiz endi. Men qotiqqa shumirayim. Sabantini o'tkarishi qolmaydi. Kim mening uchun sabantini o'tkara? Men qotiqqa kiram. Mana mikrofon yigit. Aydagiz. Sabantini o'tkarasizmi? Men qotiqqa kiram. Aydagiz, tag'i birov kerak mana. Bizning hozir qotiqdan oqsha oluv Murtazin Danis ham Siddiqov Vadim. 1 2 biz qolganlar kuchli зубами или языком или как там монетку надо доставать. Да, mana totashlar. 1 2 3 biz tush beramiz. Qo'ysiz. Hoppa! Danisa. Mana bro. Danisa yo'lda pashramma. Ishi нет, не руками. Mana tiri. Ayda. Qo'limni tiqmayin, u bitanda o'z bilan kira. Ishi. Найдешь? Нашел, нет? Нашел. Mana молодцы bizning yigitlar, endi elgar. Hozir endi aytamiz.
Taziklaryňyzy alyňyz, gitdik kirege. Eýdäňiz. Sahnege. Hem indi sahnada sizni bulaklar kütär. Eýdäňiz yigitler sahnege. Bu oyunda qatnaşdylar Murtazin, Danisabı hem Siddikov Vadim, özübizning awuldaşlarybız. Kızlar bulak. Bulaklar. Mana birsin. Eýdäňiz hele şoşa yigitlerge güçlü alkışlaryňyzy jerlemegeli. Nöptürüşdiler bit. İstelikke foto. İstelikke foto yigitler. Eýdäňiz. Eýdäňiz hele istelikke şoşa yigitler bilen bizni kaçka düşürýüz hele. Beyram devam eden qarşılığı sahnemiz türünde Gülşeşek Yusupova. Eýdäňiz indi birge şuraya. Eýdäňiz. Beýimiz aktif qatnaşyňyzlar başlar. Eýdäňiz birge. Aşrağansın bir günden Bähir bulak iterge Aşık gönül berdesin Yağmurlay birleştin Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Sen kokularının yıldızı Kınlarımının ayakta Nurgan solub yürekte Uşulda Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kişi yanıma Kişi yanıma Kişi yanıma Yaşı gele doğanlar İnde fedele var bular Dengi mengi gitmesin Suyuğu şişmesin Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Kişi yanıma Kulağını bir kulağıma Mengesinde yaşarının nursidet yollarına Beyram bilen Rahmet Gülşeşek Yusupova. Hem indi bizning bugün awuldaşlar Murtazin Danis Mahyan ulu 60 yaşını belgilep ötdü anın tuğanları. Indi bizden jir bulak tapşırığımızı ötünüp soruyorlar. Qayeribizning Danis abay, sağ selamet bolunuz. Бақытлы, шатлыклы, кубанычлы узун гомүр тилейбиз сизге. Шулай бит авылдашлар? Иштилмей. Һәм инде аны бүләкли безнең Зилә Шәрифуллина каршы алыгыз.
siz barında bəxtimini izlep gidem. Bəxtkəyim sizdəginə, sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde bəxtimini izlep gidem. Bəxtkəyim sindəginə, sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde. Şadlık sibe yollarına, gül yaşlılar tonlar. Sen barında bəxtimini izlep gidem. Bəxtkəyim sindəginə, sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde bəxtimini izlep gidem. Bəxtkəyim sindəginə, sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde. Dostlar kollarında, bəxt yapsın yollarına. Gül yaşlı bular tonlar. Sen barında bəxtimini izlep gidem. Bəxtkəyim sindəginə, sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde bəxtimini izlep gidem. Bəxtkəyim sindəginə, sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde. Sine suyu jere. Yoltun tuğla yüreğimde. Rəhmət bik zor ettirib barıгызны da beyram bilen saban toylarıгыз әйбәт, яхшы үтсен. Zila Şerifullina sizni selamladi. Mana şaqotlar oldidan Isobe rahmat salomlar bo'lamiz. Kelajagim kuniga yaqin Sabantoy bizning kutib olgan zo'r milliy bayramimiz. Ona bik burunguga ketgan teran tomirlari bor. Shunga da ul buunlarga ko'chib yashaydi. Hamanda yash, hamon motor bo'lib qola beradi. U iginchilarning mo'l o'ңыш alу tilaklarini ilohiy kishilarga yetkazib yo'llarini baylanishda tug'an ham bizning kunlarga qadar kelib jetgan мәңгелек bayram. Sabantoy ул безнең өчен елга бер тапкыр килә торган күңел ачу көннәре генә түгел. Узган Сабантуй хатирәсе, яңа Сабантуйларны көтеп алу хисләре безнең күңелләрне бездә гомер буе тылсымлы бер көч булып яши. Бу көч безне туган җирләрдән еракларга, яшәгәндә дә туганлык җепләре белән бәйләнеп тора. Бу көч безне ерак җирләрдән туган авылыбызга алып кайта. Туган як һавасын күкрәк тутырып суларга чакырып тора. Безне туган дуслык, бакчабызны ал чәчәкләр белән бизи. Туган авылыбыз рәхмәт аңа. Безне һәр чак кылачаеп каршы ала. Быел да безнең авылда ямьле Сабантуй бәйрәме. Opalar, kızlar, kelinler, yigitler, әйдәгез әле үзегезнең җитезлекләрегезне күрсәтергә мәйданга чыгыгыз әле. Уеннарда актив катнашыгыз. Хәзер бидрәк янтәләреңне җиргә куй да шелпәрәмә китер шүлмәкне. Һәр адымны санап, үлчәп атлый белгәннәрне шүлмәк ваты уенына чакырабыз. Белә рәхим итегез әле уенга. Һәм инде безнең музыкаль котлауларыбыз дәвам итә. Шушы көннәрдә үзенең 60 яшын билгеләп үтте. Гилязетдинова Рәмзия апа. Рәмзия апа чыгыгыз әле. Ул безнең
Сәхнә йондызы дисәк тә, ул безнең бер чарадан да читтә калмый. Тагы да шулай сау-сәламәт булып, актив булып, авыл тормышында актив катнашырга ясап алкышларыгызны бирергә, пожалуйста, авылдашлар җырлаучы Рәмзия апа. Һәм инде безнең Рәмзия апаны гер күтәрергә чакырасызлар. Рәмзия апаны котлап кына бетерәйем инде. Рәмзия апаны безнең котлап җырларга әзерләнә безнең Илфир апа Акбарова. Һәм инде гер күтәрергә һәм өлкәннәр көрәшенә кеше күтәрбез. Шүлмәк батырга теләүчеләр мәйданга килә, гер күтәрергә һәм инде көрәштә катнашырга теләүчеләр. Илфир апа. Oyunu devam ete. Geri ko'tarilgan keluvchilar ejag'iz eli maydonning o'rtasına. Geri ko'tarilgan. Shulmak vaqti o'yini davom ete. Geri ko'tarilgan hazırlanamiz. Sabantoylar davom ete. Nurlar shashsin har chaq yuzigiz, shodlik, quvonchlar, baxt bilan o'tsin sizning umringiz. Kunda sizni qutlab quyosh chiqsin, sizni qutlab jillar ichsinlar. Yaşav maturluğu yemi bulup günler her şey emin o'tsinlar deb qutlu yanadan sahnamiz turunda Aysulu Habutdinova qarşılığız. Geri ko'tarilgan egagiz rahim etasiz.
күтәрү уены һәм чүлмәк вату уены дәвам итә. Сабан туе гөрли, сабан туе, гасырлардан килә тавышы, күңелләрне айкый итальян моңы, җилкендерә моңнар агышы дип үзенең җырларын сезгә бүләк итә янәдән Динара Арслангариева. Авылдашлар, шулай актив булайык, бердәм булайык, очрашып, күрешеп торайык. Бәйрәмнәребезне дә бергә үткәрәйек. Рәхмәт зур итеп. Динара Арслангариева. Гер күтәрү уены дәвам итә. Чүлмәк вату уены да дәвам итә. Атлаган сайын уен, атлаган сайын кызык, кызык карап тик йөрисең. Кулны кулыңа тотып тие. Әйдәгез әле актив катнашыгыз. Каралы, менә гер күтәрә безнең җигетебез, ул безнең иганәче җигетебез. Бер шарадан да читтә калмый. Арсланов Данис. Әйдәгез, алкышларыгызны жәлләмәгез әле, авылыбызда шундый актив егетләр янында без сөенеп торабыз. Алар безнең барлык шараларыбызны спонсор итеп торалар.
Anis, alkışlarımız senin için eyde birişmeyiz davay. Alkışlar iştirmeyi. Biri güç. Kuş biri güzel alanız kalavay. Oğlumuzda şunday bahadır jigitler bulağına suyunip durayık. Nıgırak güçlü. Sizni bugungi matur bayramimiz bilan selamli Basirov Mishat abay. Qarshi olasiz. Hurmatli yoldaşlar, eyde güzeli. Alkışlarınızı jellenip karşı alayık. Mishat abi Basirov sahnede. Mishat abi siz koyayda yağmur başlangıcı tizler jırlayımız. Doğan günüm bugün Dünyaya gelgen günüm Bu mineliyip var cihanla Şahlar bilgen günüm Kıtla vursan Dünyaya gelgen gün Senger tukka izlemenle Kıyaşıya kapıygan gün Kıtla vursan Dünyaya Kukkay semenge kıyaşıya bakıygan gün Rahmet etsinler Sin bulganğa bu yerda İngilizce dilekler tebimiz Haysin halinde Kıtla vursan Sin dünyağa gelgen gün Senger kukka istemenge Kıyaşıya bakıygan gün Kıtla vursan Sin dünyağa gelgen gün Senger kukka istemenge Kıyaşıya bakıygan gün Boşun hatta yanıyor İn kadirli dostlarım Kukragenge balkıp dursun Mengiye şavuk yağı Kutla vursan Dünyaya gelgen gün Senger kukka istemenge Kıyaşıya bakıygan gün Kutla vursan Sin dünyaya gelgen gün Senger kukka istemenge Kıyaşıya bakıygan gün Kıtla vursan Sin dünyaya gelgen gün Senger kukka istemenge Kıyaşıya bakıygan gün Kıtla vursan Sin dünyaya gelgen gün Senger kukka istemenge Kıyaşıya bakıygan gün Kıyaşıya bakıygan gün Kıyaşıya bakıygan gün Rahmet. Basirov Mishat abay. Bir ko'tarib o'yini davom etadi. Sabon to'yi davom etadi. Orqan sizlarni kuta. Dortig'izni yabishib, kimlar jinger tortishib. Hozir orqan tortish o'yini. Güzel orqan tortish o'yini bizning er-yigitlar ham xotin qizlardan turadi. Birinchi partiya er-yigitlar tortishi. Andan endi xotin qizlar. Ali bizning qopishib kiyib yugur o'yinida bo'lmadi hali. Eydagiz. Yomg'ir yog'gan shu orqanni tortib qo'yib
Яңгыр безне көтүп тура, әйдәгез инде, Сабантуй дәвам итәбез. Арканы алып чыгыгыз әле. Арканны алып чыгыгыз әле, пожалуйста. Аркан тартышабыз, әйдәгез. Яңгыр узып китә, курыкмагыз, тустугыз, эремисез бит. Әйдәгез әле егетләр. Менә молодцыбызның актив егетләр. Так, бер якны бу якка алып китегез. Менә мин уртабыз. Әйдәгез әле, тустугыз, эремисез, кошмагыз. Яңгыр хәзер китә, ул вакыттан баштай алмыйбыз. Әйдәгез, егетләр. Аркан кызлар әзерләнә тора. Егетләр башта. Менә мин анда туктап торам. Ничек бассак сәхнәгә? Менә ул якка. Үзе салатын менә ул якка. Гер ягына аусыннар аусалар. Так, бер якка 10 кеше, бер якка 10 кеше. Егетләр. Әйдәгез. Яңгырдан куркып тормагыз инде. Әйдәң, аркан тартышы шундый. Бер якка 10 егет, бер якка 10 егет. Калганнар көч бирә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 мындаймысыз? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu яктан ишәү, 1, 2, 3, 4, 5. Ничә кеше булдык? Әйдәгез инде, әйдәгез. Кара яңгырдан куркалар. Яңгыр яумый ул. Данис, бу якка. Данис. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Фәридә белән Фиса җырларга әзерләнә тора, сәхнәгә килегез әле. Мин сезне югалттым. Әйдә, 2 кеше бу якка. Фәридә, Анфиса, сәхнәгә килегез әле. Данис. Минем корсакка элеп куйдылар. Хәзир абый. Әйдә, помоги. Әйдә. Бер генә кеше җитми. Все командалар әзерме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бу якта ничәү? Дөрес шулай. 8. Так, менә минеке булса, әйдә. 1, 2, 3 башлады. Әйдә. Бу якта гер күтәрүчеләр иде. Оякны барып китәбез, аны ауламсак. Әйдә. Ишә дә ныграк. Афарин, егетләребез. Җиңгән егетләребезне сахна турына чакырабыз. Бу команда. Җиңүче егетләребезне сахна ахырында чакырабыз. Әйдәгез. Әйдәгез, кемнәр җиңде? Бүләк сезне көтә. Җизне әйдә. Так. Җизне куя качтым. Әйдә. Фәридә, Анфиса, минем кырга килегез әле, җырчы кызларыбыз. Егетләребезгә истәлеккә бүләкләр. Әйдәгез әле, егетләр, фотография на память. Жыйнабрак басыңыз әле, пожалуйста. Безне берәрсе фотога төшерү дип өметләнәм. Менә монда инде ранайларны төшерә. Инде салатыны басыгыз. Рәхмәт, егетләр, һәр вакытта да шулай актив булыгыз. Хатын кызлар аркан таштышына әзерләнә тора. Һәм инде безнең гер күтәрү буенча нәтиҗәләр ясыйбыз. Так, Арсланов Данис 74 мәртәбә күтәрде. Данис Арсланов сәхнәбез турына. Ага. Так, Султанов Фазир 2нче урын 35 мәртәбә күтәрде. Султанов Фазир абый. Һәм инде Агзамов Альмир 34 мәртәбә. Агзамов Альмир. Егетләр, кулларыгызны өскә күтәрегез, авылдашларга сәлам бирегез. Истәлеккә фото. Яңгыр китә, курыкмагыз. Хәзер Сибәли дә китә. Без дальше бәйрәм итәбез. Рәхмәт, егетләр. Киләчәгем күргә ясын, сау сәламәт булыгыз. Подарокны бирмәгәнбез. Гафу итегез. Бывает. Hürmetli avuldaşlar, bir gene ilan aytib o'tayım. Bugungi kishki Sabantuy naq shu o'rinda soat kishki 9da bo'lar. Rahim etigiz.
Min dilerim siz eyvetlerim Kaygısız da zarsız da kileş Ujmaklarda yaşım min imiş Sizning gibi yaşap ömür sütem Sizning gibi yazmışımdan baxit kütem Her nurlardan yığın şartlıklardan külem O'zi qiyin o'zi rahat turmush bo'ylab kelem Unda sizning gibi yaşap ömür sütem Sizning gibi yazmışımdan baxit kütem Her nurlardan yığın şartlıklardan külem O'zi qiyin o'zi rahat turmush bo'ylab kelem Varsa olda gülgüne tugel Var mıydır akbayşak işlerim Sizning gibi işler bir tugel Varıp koytup yatam kişlerim Sizning gibi yaşap ömür süker Sizning gibi yazmışımdan kütem Her nurlardan yılın şartlıklardan külem O'zi qiyin o'zi rahat turmush bo'ylab kelem Dünya küsleri Gaybetlerge ki Suguşağına kurmagın Şırmağına gitken Yürüşmeyi bir kamandı da Kulağız eli Köş verirge gitsin hisler Şigitler sırası bir işkeni Meydan tortamız tortamız Şakımır süzer Sizin gibi yazmışımdan bakır Meydan yürüşmeyi Her nurlardan yürür Şartlıklardan küler O'zi qiyin o'zi rahat turmush bo'ylab kelar Minda sizning gibi yaşab ömür sürer Sizning gibi yazmışımdan baxit kütem Her nurlardan yığın şartlıklardan külem O'zi qiyin o'zi rahat turmush bo'ylab kelar Qayg'ulardan yığın şartlıklardan külem O'zi qiyin o'zi rahat turmush bo'ylab kelar Rahmat yürütü bayramına var kızlar Rahmat Sabantuy devam ete yağmur o'tib ketdi Aydagizali xotin qizlar er yigitlar Qopshib kiyib yugurish o'yini sizni kutib Bizning jillarimiz kubali jillaymiz beyimiz Qopshib kiyib yugurish o'yinida qatnashishga tilovchilarni maydonga chaqiramiz Yeniden Qarşalığı səhnəmiz türündə Gülşəşək Yusupova. Aydagizali qopshib kiyib yugurishni hazırlan atrofimizga Gülşəşək jillarimiz Gözlerimden güller damar Kursan yüreğim yanar Senin güzellikini görüp sandı başlar sıklanlar Ay can aşkın yamansın Görüşmeden şahaplarda Gözlerim gülü yıllardana Gözlerim gülü yıllardana Seni yaşayan yollarda Gözlerim gülü yıllardana Gözlerim gülü yıllardana Seni yaşayan yollarda Kurşikte uşu
Uçraşıyıqda birge şaqda kömeyemeli İko birge bulğan şaqda Söyler sözlere de təmli Hayli canaşın yamasın Görüşmeyen şaqlarda Gözlerim gülü yılladana Gözlerim gülü yılladana Seni yaşarken yağlarda Gözlerim gülü yılladana Gözlerim gülü yılladana Seni yaşarken yağlarda Küttürmezsin uzak gülmeyin Monsulatma köngelinden Mehadatke alıp görgensin Sen özüngü tügelenme Hayli canaşın yamasın Görüşmegen şaqlarda Gözlerim gülü yıllarda da Gözlerim gülü yıllarda da Seni yaşarken yağlarda Gözlerim gülü yıllarda da Gözlerim gülü yıllarda da Seni yaşarken yağlarda Gülşüşek Yusupova. Rahmat. Так, bizning qopshib kiyib yugur o'yinida qatnashishga tilashlarni maydonda kutamiz. Aydag'iz hali er-yigitlar, xotin-qizlar qopshib kiyib yugurish o'yini sizni kutadi. Mana bizning xotin-qizlar ikkov. Aydag'iz er-yigitlar mana shu yillar turamiz. Qopshiqlar hazırlasizlar yugurib, qizlar qopshiqni hazırlaydi. Hazırmi qopshiqlar? Qizlar bizning nisha qopshiq. Danisavayda. Nisha qopshiq. Danisavay. Sizni kutamiz aydim. Qizlar bizning ish qopshiq. Er-yigitlar, подождите, сперва девушки, женщины. Так, yigitlar shiratga bassa, xotin-qizlar. Birov, ikki, uchov, tog'i ikki xotin-qiz kerak. Mana birov. Mana birov kelagiz. Tog'i birov aydagiz. Xotin-qizlar aydagiz. Aktivroq qo'lingizni, пожалуйста. Сейчас, подождите, нет еще. Bir, ikki, uch deyuga, yami? Mana, nima keldi? Razmerini ayta olmayman. 20 razmer. Yo'q, o'rin kerak, kim birinchi kerak, birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlar bo'laklana. Bosib. Ana teganda bosig'izki, ne? Bir tegizingizlar, qizlar to'xtag'iz. Hozir ne? Dinara ko'rmaydimangiz, men ne endi? Naqshasini kishi. Mana bundan yugurib, пожалуйста, mana bu aytib. Kestirib kelgan kishini men сразу замечаю. Urab kelasiz mana shu shlar aytib, hamma onda mana mening qirg'a kelib bas. Так, to'xtam, bir tegiz aytib bosdik. Bir tegiz, Skameyka bo'ylab kelamiz. Bir Liliya Islomova Skameyka bo'yini olib bosamiz hali. Bir ortla. Kestirsangiz сразу ortga ko'chiram, ashalanmaymiz. 1, 2, 3 ketdik. Kim yetizroq bo'lar ekan? Aydagiz. Alqishlar, alqishlarimizni joylaymiz. Alqishlar. Alqishlaymiz. Yetizroqni qaraymiz. Kim yetiz bo'lar ekan? Yengil ayda tur. Mening qirg'a kelamiz. Tak, birinchi o'rin. Men ikkinchi deyirsaydi. Hadi, это была репетиция, desam bular meni o'talaring deyman. Так. Hayat, familiyangiz? Hayat Kamaeva. Да, я видела, что ты сзади самая первая. Да. Hayat Kamaeva. Ikkinchi o'rin Zalifa Safina.
Сюсинда первая, молодец. Третья Лилия Исламова, Венера Хайдарова и Самира де. Әйдәгез әле кызлар, сезне пожалуйста бүләкләр сезнекедә. Искәлеккә фотога төшәбез һәм безне көрәшләр җиңүчебез көтә. Әйдә бүләкләр. Бастык сәхнәгә. Кызлар гордо поднятыйга. Менә без дип карагыз әле. Әйдәгез истәлеккә фото. Кызлар тизрәк. Бастык. Рәхмәт кызлар. Хәзер инде безнең капчык ир-егетләр әйдәң. Менә монда ир-егетләребез бу якта бар. Әйдәгез, ир-егетләр әзерләнгәнчә Рима абый каясен безнең абсолют чемпион җиңү буенча, очколар буенча бүгенге көнне Руслан Галиев ала. Әйдәгез алкышларыгызны жәлгәмәгез. Әйдәгез әле тәкә Руслан Галиевны көтә. Молодец. Алдыбызда шундый җегетләр булганга біз шатбыз. Алкышларыгызны жәлгәмәгез. Менә ура! Абсолют җиңүче. Молодец. Абсолют җиңүче Руслан Галиев. Алкышлыйбыз авылдашлар. Руслан Галиев, молодец, абсолют җиңүче көрәштә. Ашколар егетебез. Молодец. Афарин. Хәзер уен дәвам итә. Апчык белән йөгерү ир-егетләргә бирәбез. Әйдәгез. Ир-егетләребез юк менә башка. Әйдәгез инде. Әйдәгез, менә ике ир-егет килә. Әйдә, менә икегезгә ике капчык. Башта бастык, туктагыз, ашыкмагыз, яме? Алар көтәләр сезне. Бер тигез итеп, кырыс әйме? Хәзер. Бер линияга басыгыз. Бер тигез басыгыз, абыйлар. Туктагыз. Бер тигез, яме? Справедливо булсын инде. Барабыз да бер линияга тизелдек. Истәлеккә фотога төшәбез шунда. Әзерсезме, егетләребез? Бала, алыгыз әле кемнең баласы? 1, 2, 3, киттек! Сикерәбез, калышмыйбыз бер-беребездән. Мәйданны кисмибез. Әйдәң, алкышлыйбыз калганнар. Көч бирәбез егетләребезгә. Афарин, әйдә, иң беренчебезнең Илсат Басиров килде. Икенче абый. Кемегез? Хашимов. Өченчесе. Мингебаев, дүртенчесе. Камаев һәм бишенчесе Муртазиндан Исабый булды. Бүләкләрегезне алыгыз, егетләребез. Әйдәгез, истәлеккә фотога төшик инде. Бүләкләр белән. Килегез. Хәзер кызлар, уйларга теләүчеләр, әйдәгез. Тагы капчык киеп, йөгерергә теләүчеләр бармы? Әйдәгез, бер линияга басыгыз. Тагы да капчык киеп, йөгерергә теләүчеләр бармы? Әйдәгез әле. Теләүчеләр бармы тагы? Афарин, егетләр. Үзенең җырларын дәвам итә Динара Арслангариева. Әйдәгез, биергә чыгыгыз. Биергә.
Kiş saat 9'da bular kıymetiniz. Eydəgiz xal biyiriz. Biyirgə. Dalgaların dalları bilmeyi imenler veremezsin de. Alışın dalga gelmiş ya imenler gelemezsin de. Dalgaların dalları bilmeyi imenler veremezsin de. Alışın dalga gelmiş ya imenler gelemezsin de. Gelin. Yılların verse o utka kırmayanlarga silemede kallarınla ayağı kırmayanlarga okudu yılların verse o utka kırmayanlarga silemede kallarınla ayağı kırmayanlarga Fırsatında fırsat yaşın haline girgenlerge bir yaşına bir fırsat bilen bu atabilgenlerge Fırsatında fırsat yaşın haline girgenlerge bir yaşına bir fırsat bilen bu atabilgenlerge Yılların verse o utka kırmayanlarga silemede kallarınla ayağı kırmayanlarga Rahmat. Hem bizning o'yinlar davom etadi. Jırlarga tilövçilerini o'zimizning yonga chaqiramiz. Mana bu opamizning jırlarga tilayim tegdi ayda güzeli. Kelingіз. Bayram qaydan to'g'anma bek sarma Hashimova Angina opa jırlayman der. Xo'sh olingizlar yoldaşlar. Totar xalq jiri Mekşeşegi. Vakıram. Mekşeşegi vakıram. Kükrəğində canımın işik, məni sizini şulay görəm. Kükrəğində canımın işik, məni sizini şulay görəm. İskən jilləri sərində, mamıq şəl yavını samada. İskən jilləri sərində, mamıq şəl yavını samada. Yok qanatım bulmayışım, ne kadar sağınsam da. Yok qanatım bulmayışım,
Alışıp ne kadar sağınsam da. Dostum olay değilsin ana, dostum olay değilsin ana, dostum olay değilsin ana, dostum olay değilsin ana, dostum sende benim kızım, of yüreğim değilsin ana, dostum sende benim kızım, of yüreğim değilsin ana. Of yerge yaramay, of yerge yaramay, of yerge yaramay, of yerge yaramay. Yanına yürek yanayken, of yenge qaramay. Yanına yürek yanayken, of yenge qaramay. Rahmat, bulatni izle soğudma. Hazır bulatni alыңызlar. Bizning qozoq o'yin qoldi. Oyoq tirashib tortish o'yinini bilasizmi? Oyoq tortamiz, oyoq tirashib. Onda xotin qizlar, er yigitlar qatnashaydigiz. Aydagiz bulat kuti. Tak, mana o'yinni o'rnash. Aydagiz. Mana shu aytib o'yinga rahmat edigiz. Oyoqni oyoqqa tirab tortishamiz. Aydagiz. Kimlar shiga? Er yigitlar, xotin qizlar aydagiz. Aydagiz. Kimlar shiga? Mana bu yigit chiqamdi. Ayda ikki o'taqishamiz. Men aqshim jetmay. Ramziya payda bir xotin qizni olishib. Ramziya payda. Zepa. Kimlar bor bizning? Aydagiz. Mana shu aytib, motor etib, qopma qoshi o'tirib, oyoqqa oyoq tirab tortishamiz. O'tirib da ko'rsatrim, tura olmayman. Aydagiz. Mana bosirib ko'rsataning ishi o'tirga kerak. O'tirasan, oyoqni mana bunday tiraysan, ikkinchi oyoqqa. Suz oyog'ini da, o'tir. Dimara. Oyog'ini suz. Dimara. Qo'yir shaqqini. Aydagiz, mana bunda o'tib kerak. Ayda, mana bunda jeymaga. Kelagiz, bunda shista. Aydagiz, kim chiqa? Mana hozir bosirib bilan o'tirib ko'rsatam, to'yga kiram chaqirtasiz meni ko'taraga. Mana shu shoy o'tirgan kerak bo'lasha. Alloh. Shu shoy etib o'tirib, mana shu shoy tortishamiz. Ikkisi. Kim chiqa? Kim chiqla shu jingli. Aydagiz. To'xtan, yigitlar chaqina mana o'rtag'aroq. Jig'ilib ketmasin. Oyoqlaringizni nima qiladi? Палку держим в середине. Середина. Чуть-чуть, да? Ага. Серединадан узмасқа. Біздің кім бұланы? Судья. Aydagiz. Көтеріп алыңыз бір-біріңізді. Жіберме. Не отпускай. Ayda, неге қолап? Ayda, это была репетиция. Еще раз попробуем. Сейчас, это репетиция. Еще раз попробуем, да? Теперь посередине поставили. 1, 2, 3. Кетті. Ayda. Ensaf, ayda берішме. Ой, жігіттің сол қолы күшті, бұн қолға қарағанда. Так, фамилия? Шакиржанов. Есемін? Рустам Шакиржанов деген жігітіміз. Біздің жеңді. Ağoluz, aha. Kim? Sarvarov Güzeliye'nin, Sarvarov Gülsine Apa'nın, Gülfine Apa'nın onuğu, Şakirjanov Ruslan, ayda hazır следующий, Rustem, 1, 2, 3. Ayda, Ruslan bilmeyiz, Rustem, давай. Так, это была репетиция, еще один провод. Репетиция ясарга яратамын. Біз репетицияға бұлдар, әйді. 1, 2, жоқ, подождите, ұртаға қойыңыз. Тояқ ұртада бұла? Тояқ ұртада. 1, 2, 3. Ебіштік, нағырақ, бермей, жіберме. Давай. Сіз кім білдіңіз?
Ашимов. Ашимов isminiz yok mu ne? Yılgat. Ашимов Filgat'ga qarshi kim bo'lsa ana Venera kela qaytib sura o'rgatam. Ayda. To'xtatdir. Yo'q, aydan. Uyim bitdi. Ашимов Filgat'ga qarshi kim kelar? Aydani yigit takani baylab qo'ydi. Yugurmanda. Kim kelar? Yo'q mana tilovchilar, ayda Venera. Ашимов Filgat'ga qarshi kim o'ynaydigiz? Venera ayda endi bir tap Venera kelardi. Ha Venera. Ne işte может sen jingirsin? Может sen jingirsan da? Конечно. Ну конечно. Er yigitlar bo'lsa ayda. To'xta Venera ha opitatiga qarab, bu yoqqa keling abay. Abay bu yoqqa qarab. Tilg'at abay shaqqini bu yoqqa qarab. Venera da beni izlamaysa. 1 2 3. Ayda endi ikki qo'l bilan. Bir qo'l bilan. Татарских селениях bo'ldi bu. Молодец, bra. Bu durust şey aytib aytganda русских селениях bo'ldi. Ha? Татарских селениях есть женщины, молодцы. Veneraga qarshi kim kelar? Venera o'tiramiz. Aygul. Tak kızlar ortaga yami toyaqma tutunduk, yabishlik toyaqqa qaytib 1 2 3 ketdik. Qaysimiz kuchlikan? Aha, narsa Venera berishdi. Ya bu repetitsiya tag'i bir. Demak tag'i bir. Yabishlik 1 2 3 ketdik. Ayda yabish. Jiberma toyaqni, jiberma. Ikki qo'ldan yabish. Yo'q, ay bu repetitsiya bo'ldi qizlar. Bu repetitsiya bo'ldi. Ayda. Tag'i bir taqir ayda. Hali oyoqda turib shunda toyaqni tutib. Ko'zingni olasiz qizlar. Siz shunda turing, Ayy, toyaqni 1 2 3 yabishdik. Toyaqni tortadi, yashqa shu. Bermay toyaqni. Tag'i birgina tortib qarayverma. Ayda, Zaliyaga kim kelar qo'shi? Ayda birov. Ayda. Zaliyaga qo'shi ayda. Bunga qaralini. Yo'q, ana shu plak. Ana Aygulchi ham texadir. Yo'q, birinchi. Ayda, o'tirdik. Ayda tikib o'tiramiz joylashib. 1 2 3 ketdik. Toyaq. Ona birsidan da berasiz. Zaliya so'ziladi yo'ta toyaq bilan birga. Ayda, 1 2 3 ketdik. Zaliyaga qarshi tutib kim chiqadi Zaliyaga qarshi? Irjigitlar aydan turist снёт. Ayda Fazir abay aydala, ayda. Fazir abay. Yo'q. Tak, ayda ikkinchi brigadaga готовится bizning jinguvchi Zaliya Usmonova. Bulak qizlar qo'yamizmi? Zaliya ayda menda foto na pamять. Bulak. Dinara Bulak hozir deylar, qizlar qo'yasiz. Qizlar, Razilepa. Ha? Так, Bulak. Сейчас дяденьканы на шақырамыз. Первое место Зaliya, второе место Filgat abay bitaymi? Filgat abay. Filgat. Ayy. Aha. Uchinchi o'rin Venera, ayda. Familiyasini bilmaymiz. Familiyalarni sotishlarda shu qizlar ayta olmaymiz endi. Istalikka Bulak, qani istalikka. Foto. Bayan senatiga foto na pamять. Ketdik, olg'a qaradik. Olg'a ekranға. Zo'r rahmat. O'ynarga tilashlar bormi? O'ynarga tilashlar bormi? Yoshlar aydagizali. Oyoq tirab tortishirga tilashlar bormi? Ayda siz o'ynagancha qo'ytabizlar, qo'ymaymiz hali. Hali bizning Ilsur Basirov jirlasi bor. Qarshiligi sahnada Azalina Siddiqova. Ömrünüz gelginde biton kaderin bilmeyin oknum. Sıyıp yaşamları bəxtinin özü iken o. Ömür ötüp baram yüreğim yana yürek. Ayda biz bir yerga chiqamiz.
saklay, yoldaşlardan onu yoklay. Ömür ötüp barar, yürekten yana, yürek yolkununa. Azaplarını salla, seni can siyen, savaşlardan yolup giyen, müebbetini saklay, yoldaşlardan onu yoklay. Azalina Siddigova. Sizni bayram bilan tabrikli. İlsur Basirov qarshi olasiz. İlsur Basirov. Kere sayın yaran gülsen, ol yaranlar gerek alsılana. Eğer kayıp yine kurduysan, ol yaranlar gerek alsılana. Eğer kayıp yine kurduysan. Ayrı hasretinde yoksuman, yürekteyim yana uçsuman. Azaplanan yürek işlerim, eytirledip yürek sırlarım. Azaplanan yürek işlerim, eytirledip yürek sırlarım. Onlarım ağına gitseydi, siyasine devrim bilseydi. Uzlarından olmayı kızlarım, sileri de yürek sırlarım. Uzlarından olmayı kızlarım, sileri de yürek sırlarım. Kuzlarından olmayı kuzlarım, silerinde yürek sırlarım. Kuzlarından olmayı kuzlarım, silerinde yürek sırlarım. Perestede yine vermişem, Teres sayın yaran gelirse. İlsur Basirov. Дорогая земля, мать родная моя, ты мое молоко, ты мой хлеб, дверь, ведущая в свет, небо в тучах и звезда, первый шаг по земле, светлой речки и струя.
туган җирем Башкортстан, синдә генә шундый матурлык, горур тауларыңның ташлары да мендәр итеп салып ятырлык. Земля краснокамская, в лучах твои цветы желают нам удачи в пути. Любимый край, будь вечно славен ты, другой такой земли нам не найти. Сабантуйлардан кем соң туйган, җылына беркетеп алынган, бәйгеләрдә үзен сынар өчен яралгандыр адәм баласы. Башкирия моя, горжусь тобой, сиянием радостных твоих огней, твоей славою, твоей судьбой, твоей прекрасной родиной моей. Вакыт чылгылында югалмаган, үзенең тәмен, ямен безнең көннәргә җиткерә алган Сабантуй бәйрәме барыгызга да миһербанлык, ныклы сәламәтлек, күңел кирлеге һәм искиткеч күп шатлыклар алып килсен. Менә дуслар, көтеп алган Сабантуй бәйрәме дә тәмам. Барыгызга да саулык, сәламәтлек телибез. Киләсе елга да Сабантуйларында шушылай очрашырга язсын. Сау булыгыз, дуслар, авылдашлар, килгән кунаклар. Хөрмәтле якташлар, бүгенге очрашу күңелегездә якты ис калдырсын. Сезгә тыныч тормыш, сәламәтлек, хәерле көннәр теләп хушлашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. До свидания, до новых встреч. Хөрмәтле авылдашлар, бигрәк матур булды бәйрәм. Көндә шундый матур торды. Барыбызның да исеменнән зур итеп рәхмәт итәйек оештыручыларга, мәдәният хезмәткәрләренә. Динара, барыгызга да зур итеп рәхмәт. Бик күңел булды рәхмәт. Рәхмәт. Ирина Рафисовна. Рәхмәт, авылдашлар, кичке Сабантуй шушында ук сәгать 9-дан 11-гә хәтле була. Кызып китсәк, может 12-дә булар инде, күз күрер дип әйтте ди. Һәм инде безнең вакытны сузмагыз, вакыт сездән, вакыт ограничен. Без ничек итеп әйтәм, узалмайбыз өстән. Сәгать 9-да башлайбыз да 11-дән соң час тишины башлана. От силы 12-нче ярты. Шуңа да әйтәсем килә һәм иртәгә инде безнең мәдәният йорты янында, балалар уены майданчыгында, балалар өчен Сабантуй була. Башлана сәгать 11-дә. Барыгыз да килегез. Бәләкәчләр белән рәхмәт зур итеп. Сау булыгыз. Yar başından